Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделя Бірханова. Бүгін Зейде руль артына отырған güzel затларның машина айырту ұсталығын текшеру мақсатынан автоледи бәйгесі ұйыштырылды. Ярышта юл қағидаларын яхшы білген ханымнар һәм туташлар катнашты. Быйылда әлеге шара Зей политехник колледж базасында узды. Машина айырту ярышында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Зей güzellәре машина айырту ұсталығы буенча ярыша бәйгенең 17 еллык тарихы бар. Автоледи бәйгесендә катнашырга теләк белдерүчеләр арасыннан 7 güzel затны сайлап алганнар. Конечно, целью это пропаганда безопасного дорожного движения и профилактика детского дорожно-транспортного травматизма. Прямая связь, потому что каждая автоледи является или уже мамой, и даже бабушкой, или будущей мамой. То есть прямая пропаганда и профилактика здесь налицо. Бәйге 2 этаптан торды. Беренче өлештә кызлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен сынадылар. Икенче этапта исә конкурста катнашучылар машина айырту осталыгын күрсәттеләр. Кызларның һәрберсендә җиңүгә омтылыш зур. Резидә Музафарова машина айырту таныклыгын 1 ай элек кенә алган. Юл йөрү кагыйдәләрен яттан белә, шуңа да билетларга тиз һәм хатасыз җавап бирде. Мен көптән түгел генә машина йөртү таныклыгы алдым. Машинаны йөртәм хәзерге вакытта. Бу бәйгедә катнашасым килеп катнашам. Бәйге җиңүчесе дип Светлана Маленкова табылды. Икенче урында Светлана Минниханова, өченчедә Резидә Музафарова калды. Җиңүче исә Зейданның Әлмәт шәһәрендә үтәчәк зона этабы конкурсында яклый. Аделя Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей волонтерлары махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыеп озатуларын дәвам итәләр. Кем ничек булдыра ала, шулай ярдәм итә. Узган атнада кирәк яраклар төялгән 2 йөк машинасы юлга кузгалды. Барысы да җиңү хакына, шул теләк белән ир-егетләр махсус хәрби операция зонасына һәм госпитальләргә җибәрү өчен кирәк яраклар төяләр. Су һәм ягулык өчен мишкәләр, техникага запасчыслар, тәгәрмәчләр җибәрәләр. УАЗ автомобиле, мотоциклларны да зур йөк машинасына урнаштырачаклар. Назым Рәҗәповның да улы СВОда, аның соравы буенча суыткыч һәм мотоцикл җибәрә. Холодильник вот просил, мотоцикл, чтобы за продуктами ездить. Вот такие вещи, по мелочи. Район яңалыкларыннан хәбәрдар булсыннар өчен Новый Зей һәм Зей фуклары газеталары да җибәрәләр. Исемле посылкалар, медикаментлар, матраслар, азык-төлекләр һәм күп итеп эчә торган сулар. Аделя Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операция зонасына зейлеләр чираттагы гуманитар ярдәмне озата. Бер юлы 2 йөк машинасы юлга кузгала. Берсендә хәрби госпитальләр өчен кирәк яраклар, икенчесенә фронттагы якташ егетләргә көнкүреш әйберләре, исемле посылкалар төялгән. Гуманитар йөк район халкы, Зей җылысы хәйрия оешмасы, район советы һәм башкарма комитет хезмәткәрләре ярдәме белән тупланды. Ә Луганск госпитальләре өчен медицина кирәк яракларын Закамия помощь госпиталя музейга җыя. Бу районнан махсус хәрби операция зонасына җибәрелүче 44 һәм 45-нче йөк инде. Бу районнан махсус хәрби операция зонасына җибәрелүче 44 һәм 45-нче йөкләр. Я благодарен каждому заинцу, то, что мы вместе, что мы поддерживаем наших бойцов на линии фронта. Мы поддерживаем жителей Луганской Народной Республики. Наше дело правое, и, конечно же, победа будет за нами. Зейдән кузгалган йөкне район башлыгы җитәкчелегендәге делегация озата китте. Аделя Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Бөек җиңү көнен якынайтуда үз өлешен керткән хөрмәтле ветераннар һәрвакыт игътибарда. Җаваплы оешма вәкилләре Анна Моисеева белән Валентина Лыковага Беларусь Республикасы немец-фашист илбасарларыннан азат итүгә 80 ел медален тапшырдылар. Медаль 80 лет освобождения. Не забывает. Ветеран Анна Моисееваның күпсанлы орден медальләре янына тагын берәү өстәлде. Аңа Беларусь Республикасы немец-фашист илбасарларыннан азат итүгә 80 ел медален тапшырдылар. Хәрби комиссар, район ветераннар советы рәисе, Бердәм Россия партиясының җирле бүлеге сәркатибе Анна Моисееваны хөрмәтләп рәхмәтләрен белдерделәр. Будьте здоровы. Я здорова. Все, я верю. Хоть вы у меня нет ничего, все вы. Верю.
1944 елның 3 июлендә Совет гаскәрләре Минск шәһәрен душманнан азат итәләр. Анда Анна Ивановнаның да өлеше зур. Күрсәтелгән игътибардан һәм хөрмәттән ветеранның күңеле булды. Хәлемнән килсә, Курск дугасына барып кайтыр идем ди ул. Спасибо, поздравляйте, вспоминайте, Будьте здоровы, напоминайте. Я бы вот рад съездил на Курскую дугу. Что там настроили, какой. Тракторчы Шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек Анна Моисеева үз теләге белән сугышка китә. Белоруссия фронтының Кыр госпиталендә эшли башлый. Беларусь Республикасын азат итүгә 80 ел медален тагын бер ветеран Валентина Лыкова да кабул итеп алды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Көне төне кырда эшләүче авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең нәтиҗәле эше өчен шартлар булырга тиеш. Тәмле итеп тукландыруны оештыру уңышның яртысы дигән сүз. Зей шикәр агрофирмасы пешекчеләре бу турыда яхшы белгәнгә менюны төрлеләндереп, ризыкны өйдәгечә тәмле итеп әзерләргә тырышалар. Һәр иртәдә беренче, икенче ашын өлгертәләр, шул арада коймагын да басып куялар. Сүзебез Зей шикәр агрофирмасы хезмәтчәннәрен тәмле ризыклар белән сөендерүчеләр хакында. Үч пишмаклар, мантылар, пилмәннәр ясыйбыз. Булышкилар ясыйбыз. Эш сәгатем язгы шешү җәйге урак өстендә башлана. Иртәнге сәгать 6-дан кичке сәгать 6-га кадәр. Лузалия Файрушинаға әниле кызыл Алевтина һәм Валентина Егоровалар да ярдәм итә. Ризык әзерләү өчен аш бүлмәсендә уңайлыклар җитәрлек. Беренче һәм икенче ашларны һәрвакыт төрләндерергә тырышалар. Алар янына яшелчәләрен пешереп, салатын да ясыйлар. Чүпрәле камырдан чәйгә татлы ризыклар да әзерләргә өлгерәләр. Урак өстендә көненә 70-80 кеше ашаталар. Әзер булган ризыкны зур-зур савытлар белән басуга илтәләр. Агрофирманың машина йөртүчесе Семен Кузнецов бу эшне зур җаваплылык белән башкара. Баксы йөртәм и рабочийларны Заинскийга төрле җиргә йөрибез инде, кайда кирәк. И обедта йөртәм, ужинда йөртәм. Бәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәләр микән. Кыр хезмәтчәннәре төшке һәм кичке аш вакытларын түземсезлек белән көтеп алалар. Кызу урак өстендә генә түгел, пешекчеләр ел әйләнәсе агрофирма хезмәткәрләрен тәмле ризыклар белән сыйлыйлар. Бар күңел җылыңны биреп әзерләгән ризыкны яратып ашаулары тагын да рухланып эшләтә ди алар. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 19 июльдән 16-сына кадәр район янгын күзәтчелеге бүлеге 9 чакыру алган. Берәр очракта плитәдә ризык кигән, шүп янган, икесе җитди янгын, 4-се ялган чакыру булып чыккан. 11 июль төнге сәгать 12-ләр тирәсендә 88-нче янгын сөндерү бүлегенә иске Зәйдә янгын чыгу турында хәбәр килеп ирешә. Совет урамындагы бер хуҗалык мунчасына ут капкан була. Әлеге чирак буенча тикшерү эше дәвам итә. Шул ук көнне Шумыш авылында да янгын чыга, янгын сөндерүчеләргә үзәннән төтен күренүе турында хәбәр итәләр. Биредә Renault Duster машинасы яна. Янгын транспорт чарасы механизмнарының төзек булмавы сәбәпле килеп чыккан ди инспекторлар. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.